Hayırlı gün isenmesiz. Yanğasır kanalında Kanun, Parlament, Cemhuriyet programması. Onu min Feruze Mecitova alıp baram. Devlet saytı durmuşu, deputatlar işçenligi hem bizning ijod türkümü iktibarın jelib etken vakiga haller turunda oldağı yortu saatte beyan eterbiz. Пенжешенбе Татарстан дәүләт сайтының чираттагы сессиясе узды. Анда депутатлар премьер-министр Алексей Песошинның узган ел хөкүмәт эшчәнлеге буенча хисабын тыңлады. 2022 Татарстан икътисады өчен сынау елы булды. Без аны зур югалтуларсыз уза алдык диде ул. Узган ел Россиягә карата шикләүләр инвестиция проектларына, импорт белән экспортка, ил-ара транспорт йөрешенә тәэсир итә. Тиз арада күрелгән чаралар кыенлыклардан чыгарга мөмкинлек биргән. Депутатлар кайсы өлкәләргә күбрәк игътибар итәргә куша? Ни өчен шүп-шар реформасы барып чыкмады? Шәһәр бистәләрендә су булмаганга кем гаепле? Премьер җавапларын бездә тыңладык. Хәерле көн, хөрмәтле дәүләт советы депутатлары. Парламент утырышын Фәрит Мөхәммәтшин ялда булу сәбәпле аның урынбасары Марат Әхмәтов алып барды. Көн тәртибендә 22 мәсьәлә. Иң беренчесе хөкүмәтнең узган елгы эшчәнлегенә анализ. Уважаемые депутаты Государственного совета, уважаемые приглашенные. Соллы докладның төп өлешен уку өчен Алексей Песошин 45 минут вакыт сорады. Сүзне ул илгә карата кертелгән шикләүләрдән, аларның безнең икътисадка зыяныннан башлады. Предприятиеләр өчен солым ташламалары, федераль түләүләр кебек ярдәм чаралары хәлне тотрыкландырды диде ул. По итогам 2022 года 2022 ел нәтиҗәләре буенча тулаем төбәк продукты күләме 3 триллион 865 миллиард сумга җитте. Үсеш темпы 6%. Икътисад үсешендә төп урынны сәнәгать, авыл хуҗалыгы һәм төзелеш тармаклары алып тора. Сәнәгатьтә җитештерү күләме арта, моңа файдалы казылмаларны күбрәк чыгару һәм товар эшкәртү хисабына ирешелә. Төзелеш мәйданнары арткан, кырлардан рекордлы уңыш җыеп алынды. Бюджет керемнәре республика программаларын финансларга мөмкинлек бирә. введено в эксплуатацию. Файдалануга 7000 укучы өчен 9 яңа мәктәп, 485 урынга балалар бакчасы төзелде. 59 медицина объектын төзеп, 80 өчен төзекләндерделәр. Торакны газлаштыру буенча Татарстанда күрсәткечләр 99,25%. Юллар төзелешенә зур игътибар бирелә. М12, М7 трассалары, федераль һәм төбәк юллары салына. Узган ел республикада эшсезләр саны 1,5 тапкырга кимегән. Быелның 1 апреленә рәсми исәптә 7000 кеше тора. Шулай да оборона предприятиеләренә эшчеләр җитми. Хәзер республиканың сәнәгать өлкәсе өчен төп бурыч импортка алмаш табу, читтән кертелми торган җиһазларны үзебездә ясау. Чыгышын тәмамлагач депутатлар премьер-министрга сорауларын яудыра. У нас в последнее время много проблем с работой того же рекоператора по ЖКХ. Соңгы вакытта төбәк операторларына чарышлы дип халыктан мөрәҗәгатьләр килә. Шүпне термик эшкәртү заводы төзелеше буенча да билгесезлек. Хөкүмәт төбәк операторларының эшен ничек бәяли? ТКО идет не такими темпами, как затеивалось. Кызганыч, шуп реформасы тиешенчә бармый, проблемалы мәсьәләләр иң кырыс алымнар белән хәл ителә, хәтта килешүне өзүгә кадәр барып җитә. Шуп яндыру заводы төзелеше инвестиция килешү буенча башкарылырга тиеш иде. Бүген заводның нигезе төзелгән, корпусы да салына, ә менә җиһазы юк. Шүп яндыру заводына мишләрне Швейцария инвесторлары китерергә тиеш иде ди премьер-министр. Хәзер илгә чикләүләр кертелү сәбәпле баш тартканнар. Бүген Кытай компанияләр белән сөйләшүләр бара. Залда утырган депутатлар арасында шүпне җыю сыйфатына карата зарланып премьерга мөрәҗәгать итүчеләр тагын булды. Когда вы разберетесь с региональными представителями? Я не переработки, а вывоза мусора. Сез кайчан төбәк операторлары белән эшне хәл итәсез? Мин бу сорауны бакчачылар ширкәте рәисе Зары буенча бирәм. Бүген бакчачылык ширкәтләре 2 тапкыр килешү төзеп, шүп өчен 2 мәртәбә түләргә мәҗбүр. Беренче чиракта төбәк операторлары белән килешү төзегәннәр. Тик алар шүпне алып китми, машина керә алмый диләр. Хәзер бакчачылар райондагы икенче бер оешмадан машина чакырта. Алар шүпне килеп алып китә. Төбәк операторлары белән төгәл эш кирәк. Региональные операторы это федеральный закон. Төбәк операторы ул федераль закон буенча кертелде, канунны үтәргә кирәк. Әгәр сезнең чыннан да шуп өчен 2 тапкыр түләткән чираклар бар икән, без моны хәл итә алабыз. Депутатларны кызыксындырган тагын бер проблема бистәләрне су белән тәэмин итү. У меня вопрос, который я задаю уже, по-моему, 4-й или 5-й год. Әлеге сорауны мин әллә 4-нче, әллә 5-нче тапкыр бирәм. Республика күләмендә поселок программасы кайчан да булса кабул ителерме икән? Алексей Песошин бу мәсьәлә муниципаль дәрәҗәдә кабул ителергә тиеш ди. Бүген республика буенча су программасына 1 миллиард 300 миллион сум акча бүленә. Аны нәрсәгә тотасын җирлекләр хәл итә. Премьер-министрдан мәктәпләр, балалар бакчаларының иминлеген арттыру турында сорадылар. Какие дополнительные меры по обеспечению безопасности предпринимаются правительством республики, исполнительными органами власти по отношениям к школам, дошкольным учреждениям и другим подобным объектам? Вопросы
безопасности, они всегда остаются в приоритете. Из республиканского бюджета заложили более 1,5 миллиарда рублей. То есть охрана там обеспечивается. Плюс в рамках работ по республиканским программам в этом году 14 объектов на сумму около 50 миллионов рублей. Сорауларга жауап бергәч, Алексей Песошин депутатларга рәхмәт әйтте. Спасибо. Да. Уважаемые Уважаемые депутаты, спасибо. Я надеюсь на дальнейшую плодотворную работу. Спасибо. Уважаемый Алексей Валерьевич, благодарим вас и вашу команду за результативную работу в прошедшем непростом 2022 году. И, конечно, желаем вам выдержки и успешной работы в этом, может быть, даже более сложном году, 2023. Хөкүмәт хисабына карата фикерләрен депутатлардан сорадык. Менә күрдегез цифрларны инде ел дәвамында эшләгән. Безнең инде менә барлык цифрларыбыз инде экономиканың үсешендә алар Россияныкына караганда күпкә югары. Шуннан да бүгенге тормышта нәрсәдер әйтелмәде, нәрсәдер әйтелде, ансы мөһим түгел. Мөһим менә бергә бер-беребезгә ярдәм күрсәтеп, бер-беребезгә таяныч булып, шушы килеп кергән авырлыкларны барыбер җиңеп чыгарга. Сөт продукциясына менә хәзер бәяләр төште. Инде шәхси хуҗалыкларда 10 сумга. Шуның өчен бүгенге көнне авыл хуҗалыкларына иң беренче паритет дигән менә шу тигез мәгълүмәдә безнең сәүдә өлеше барга тиеш. Һәм шул ук вакытны бу менә продукцияларга бәя кимгә карап кибетте атмады. Biz bir ilde yaşayız, bir халык, әлбәттә менә бу мәсьәләләргә безнең үзебезнең хөкүмәт тарафыннан да, аннан соң инде профессионаллар союзы тарафыннан да, депутатлар тарафыннан да үзгәреш кертергә кирәк. Депутат Тахир Хадиев сөтнең сатып алу бәясе түбәнәю турында чыгыш та ясады. Сөт хакы узган елның уртасында төшә башлады. Быелның апреленә 23 сум 50 тиенгә калды. Сөт җитештерүчеләр моны әгәр булай барса, хайван асрауның файдасы да калмаячак ди. Алар хәзердә чыгымнарны көчкә каплап бара. Фермерларга, крестьян хуҗалыкларына ярдәм итү йөзеннән 1 миллиардтан артык субсидия түләнгән. Тик бу чаралар гына аз ди Тахир Хадиев. Федераль дәрәҗәдә өстәмә алымнар кирәк. Сегодняшняя сложившаяся ситуация четко говорит, что сельхозтоваропроизводитель должен быть уверен на предстоящие 2-3 года, по какой цене будет продавать свой товар. Сегодняшняя вот такая сложилась ситуация, особенно в молочном рынке. Безусловно, считаю, необходимо обратиться письмом или от имени депутатов на имя Мишустина для того, чтобы разрегулировать эту ситуацию. В том числе рассмотреть возможность за счет республики, возможно, даже перетасовки некоторых статей, чтобы поддержать наших сельхозпроизводителей. Дәүләт Советы сессиясендә канун проектларда каралды. Яңа уку елыннан мәктәп автобуслары түләүле юлларда йөргән өчен ташламаларга ия була. Шулай ук Дәүләт Советында даими эшләүче депутатлар саны 1-гә артып 23 булачак. Сессияда депутатлар тарафыннан да әйтелде, шүп-шар темасы соңгы арада аеруча актуаль. Казанның төрле районнарында яшәүчеләр шүп-шарның вакытында түгелмәвеннән зарлана. Халык мөрәҗәгатьләреннән соң бу атнада экологлар рейдка чыкты. Тынычлык бистәсендә яшәүчеләр әйтүенчә, гыйнвардан башлап көн күреш калдыклары тиешенчә чыгарылмый. Төбәк операторы ПЖКХ оешмасы үз бурычларын үтәми диләр. Росприроднадзор белгечләре белдерүенчә, ПЖКХ үз бурычларын башкармый. Бу беренче генә очрак түгел. Казанның икенче бер урынында табигатькә зыян салган өчен оешманың эше хәзер судта карала. Авыл кырыендагы шүп өемен җыештырыр өчен төбәк операторы белән ничек эшләргә? Бу хакта Чәршәмбе тарифлар буенча дәүләт комитетында да сүз барды. Урыныбыз бик матур, пычраклык. Мондый галәмәтнең булганы юк иде. Тынычлык бистәсендә яшәүчеләрнең тынычлыгы беткән. Быелдан шүп контейнерлар янында менә шундый күренеш. Чыгарган шүпне түгүче юк, түгелмәгәч тирә-юньгә тарала. Шушындый хәл без гомердә дә күргәнебез юк иде. Бу московский компания хәр үзләренә алганнар ди. И вывоз тигене, монда кешеләр киләдер. Теге, менә контейнерга кермитергән әйберне, значит, вручную тийләре, бер ират киләдер машина белән, трактор киләдер, бу хәр бер нәрсә юк. Хәр монда машина да күренмәй.
Монда төзекләндерелгән контейнер мәйданчыгы юк. Булган шүп савытларына төзелеш калдыкларында бушаталар. Бу шүпне кем чыгармый? Гаеплеләрне бүген Росприроднадзор вәкилләре эзләде. Шүпне график буенча түкмиләр икән. Җыелган өемнәр төбәк операторы намусында диләр. Халык бер монда гына түгел, башка бистәләрдә дә төбәк операторларыннан зарлана. Ответственность лежит на региональном операторе. Без хәзер бу мәсьәләдә Мәскәү өлкәсе тәҗрибәсен кулланып, суташа проблеманы хәл итәргә уйлыйбыз. Шүп җыелып яткан шундый урыннарның берсе буенча табигатькә зыян салган өчен БЖКХ оешмасын безнең идарә судка бирде. БЖКХ оешмасы үз чиратында тынычлык бистәсен җыештырырга ышандыра. Узган шимбәдә генә чистарткан идек диделәр. Аннан соң 5 көн узган. Основные причины, их на самом деле две. Шүп җыелуның төп сәбәбе икәү. Беренчесе, Казан буенча контейнерлар җитми. Икенчедән, көнкүреш калдыкларын түгәсе урыннарга төзелеш калдыкларын ташлыйлар. Тарифлар буенча дәүләт комитетының чираттагы штаб утырышында шүплекләрдән зарланучыларның кинәт артуын билгеләп үттеләр. Һәм төбәк операторларына чисталык урнаштырырга кушылды. Шүпшарны чыгару графигын үтәү буенча йөкләмәләр бирдек. Региональ операторларга көчәйгән рәвештә режимда эшләү буенча йөкләмәләр бирдек. Холод контрольне казанлылар аеруча зарланып яза. Әгәр узган ел 30 мөрәҗәгать булса, быел 165 кеше гариза калдырган. Бүгенге утырышта әйтүләренчә, Петреш, Лоеш, Яшел Үзән, Әлмәт, Бөгелмә районнарында да шүп тиешенчә түгелми диләр. Республика буенча 350 мөрәҗәгать алганнар. Узган ел 80 тирәсе генә булган. Очень часто такое уведомление перекидываются. Килгән мөрәҗәгатьләр баштан төбәк операторларына җибәрелә. Аннары башкарма комитетларга. Кем шүбе, аны кем түгәргә тиешлеген хәл итү буенча уртак эшчәнлек юк. Совместной работы нет, чтобы определить, чьи это в итоге отходы, к кому они относятся. Әлеге киңәшмәдә төрле районнар Түбән Кама, Арча, Әлмәт буенча шүп түгү мәсьәләләре аерым каралды. Төбәк операторлары әйтүенчә, районнарда шүп чыгарган өчен түләү 100% түгел. Башкалада контейнер майданчыклары аз 62 җитми диләр. Ә тарифлар буенча дәүләт комитетында төбәк операторларына акланмыйча эш күрсәтергә кушылды. Тагын бер айдан штаб яңадан җыелачак. Башкаланың бүтән урыннарында законсыз шүплекләр хасил була. Казанның Кулагин урамы бу. Мондагы бушлык җир хәзер менә шундый шүплеккә әйләнгән. Монда шундый начар ис һәм нәрсә генә юк, машина көпчәкләре дә, чыбык-чабыкларда, төзелеш калдыклары да. Аларны билгесез кешеләр көне буе машиналар белән ташый икән. Бик куркыныч. Менә бу хәзер янып китсә, әнәтиләр химикаттан, отравадан кешеләчәк монда. Фәүзия ханым монда янәшәдә генә яши. 3 ай чамасы элек өе кырыена төзелеш калдыкларын китереп бушата башлагач, иң беренче булып машина йөртүчеләргә үзе кисәтү ясаган. Тыңламаганнар. Шүп китерүчеләрне фотога төшергән ул. Район хакимиятенә дә, экологларга да 112 номерына да мөрәҗәгать итә. Чөнки шүплектән ут чыгу куркынычы бар ди. Бер атна элек ул янган булган инде. Пожар 11 числода, төнне сәгать 11 яртыларда менә яна башлады инде. Яна башлаган, мин төшерделәр инде аны. Шуннан соң ул бик шартлап бик каты очты иләргә таба. Нәрсә шартлаганын белмибез. Шулай иттереп ул пожарныйлар килделәр, 112 звонит иткәч, алар килеп сүндерделәр. Әйтәбләр, әзрәк төтеннәре булган иде. Шуннан соң көндез килдек, машина килүгә йөгереп чыктык та чыксак, монда шул машина пожар булган җиргә бушатып ята, мусорларны. Экологларга да Фәүзия пашалтыраткан. Белгечләр әйтүенчә, бу җир Казанның Вахитов һәм Идел буе районнары хакимиятенә карый. Ә шүпне монда автотранспорт предприятиеләре ташый диялар. Как свидетельствуют улики, указанные в мусоре, да, которые мы увидели. Бу шүпләрне яхшылап карагач күрергә була. Монда автотранспорт оешмалары шүпне ташлый. Алар төзелеш калдыкларын тиешле урынга илтеп түгәргә теләми, шуңа күрә бу урынны күрәләр дә монда гына бушаталар. Без аларга күрсәтмә җибәрдек. Бу урында 2 ел элек тә шулай ук шүплек хасил була. Ул чакта район хакимияте җыештырган, ә машина юлын блоклар белән каплаганнар. Ә бу юлы исә җирле халык юлны каплап куйган куюын, тик аны этеп машиналар кермәс дип беркем ышандыра алмый. Сызлаган буынын дәвалыйм дип түләүле медицина үзәгенә килгәндә 109 мең сумлык кредитлы булган. Казанда яшәүче Кузьма Машков безгә шундый зары белән мөрәҗәгать итте. Ул урамдагы реклама кәгазе буенча медицина оешмасына бара. Аның сүзләренчә, монда аңа башка хезмәтләр өстиләр. Нәтиҗәдә 2 ел кредит түлисе булып чыга. Килешүгә кул куйганда дәвалау курсының нәрсәдән торачагын беркем дә аңлатмады ди ул. Үзе тәгаенләп тормаган, инде берничә ел акчасын кайтарырга омтыла. Судтара җиңеп чыккан, тик приставлар ярдәм итә алмый. Бу беренче генә очрак түгел ди юристлар. Мошенниклар өлкәннәрнең ышанучан булуыннан файдалана. Тулырак алдагы репортажда.
Ayakta başta давлениялар постоянно жеңеләймей бірде. Кузьма Машковның пенсияга чыккач тез буыннары сызлый башлый. 2 ел ярым элек урамда реклама таратып йөрүчедән арзан бәягә медицина хезмәте күрсәтү турында кагаз алган. Узакка сузмыйча анда күрсәтелгән адрес буенча юл тота. Безнең белән заниматься иделәр, бөтенесе чабып килделәр, анда бер кеше дә юк, сиратлар, клиентлар юк беркемдә. Оформить итәргә тындылар, безнең сразу алар очень тщательно. Кирәкми дибез, алар тотып торып безнең почти стеляннан җибәрмиләр. Стелянна утыртып вообще не торалар. Арттан икәүчә монда алар барда сөйлиләр. Сине итәләр, голову кругом идет, анда ниләр, обещаниялар. Өлкән кеше нинди килешүгә имза куйганын аңламый да кала күрәсең. Кредит рәсмиләштерүен ул бераздан гына аңлап ала. Документта дәвалау өчен 109 мең сум, процедура вакыты 2 ел дип күрсәтелгән була. Башка шартлары тәгаенләнмәгән. Җир җимертеп йөриячәксез, бездә хезмәт күрсәтү акция буенча бик арзанга чыга дип әйттеләр ди Кузьма Машков. Аның әйтүенчә, янәсе массаж бәясе 1500 сум тора, акция буенча 149 сум ясарга вәгъдә итәләр. Тик нәтиҗәле булсын өчен өстәмә сеансларда алырга кирәк дигәннәр. Массажлар ясадылар инде. Система куйдылар ахырында, анда укол юктыр, укол бармы, юкмы? Анда белән пуховый пера белән азот, холодный азот белән развивают. Менә ул йөртәләр по телу. Кузьма Машков бер ай тирәсе курсларга йөри, тик файда күрми. Калган 2 елга якын вакытта бары тик тикшеренеп кенә торачаксыз, ярты елга бер килеп китәрсез дигәннәр. Ират килешүне үзәргә теләвен белдергәч, медицина үзәгендә яный башладылар дип сөйли ул. Түләмәсәң, моны диләр. Это миллионы будешь штрафы делать, ты аларның юристы. Бер елдан соң Кузьма Машков әлеге Элис компаниясын судка бергән. Утырышта оешма иратка күрсәтелгән медицина хезмәтләре исемлеген ачып сала. Анда гомуми массаж, башка аркага, кулларга массаж була. Тик буларның авырткан тезләргә нинди файда китерүе генә билгесез. Бу хезмәт 66 мең сум дип бәяләнә. Кузьма Машков 109 мең сум түли. Суд калган 55 меңен аңа кайтарырга дип карар чыгара. Тик ирнең бу акчаны һаман күргәне юк. Суд приставлары оешма җитәкчелеген таба алмый. Судебный пристав исполнитель взыскивает. Суд приставлары документта күрсәтелгән мәгълүмат буенча бурычлы кешеләрдән акчаны кайтару белән шөгыльләнә. Зыян күрүченең суд приставларына яңадан мөрәҗәгать итәргә хакы бар. Пристав хезмәткәрләре исә тагын бер кат барып, бурычлыдан акча таләп итәчәк. Менә ул Кузьма Машковның гыйбрәтле хәлләре башланып киткән урын. Әлеге бинада хәзер бөтенләй башка компания эшләй. Шуңа күрә ират үзенә тиешле акчаны кайтарып ала алмый да инде. Кыскасы нәкъ җырдагыча адреслар югалган, сукмаклар чуалган дип кенә әйтәсе кала. Без интернет аша спарт системасында егры ел белешмәсен карадык һәм Машков килешү төзегән Элис үзәгенең хәзер Эльта компаниясе карамагында булуын күрдек. Безнең иҗат төркеме алар белән аралашу өчен күрсәтелгән адреска юл тотты, әмма бу оешма турында анда ишетүче дә табылмады. Ул кешеләргә игътибарлы булырга тиеш. Белмәгән номердан телефон арга кирәкми. Бу хәл мошенниклыкка охшаган ди юристлар. Алар капканнан нәкъ менә өлкәннәр еш эләгә. Әби-бабайлар гадәттә ышанучан була. Кузьма Машков юлыккан игълан кагазында юридик затның исеме дә эненен дә күрсәтелмәгән. Реклама законда кулланучылар хукукы турындагысы да бузылган түгелме соң? Чөнки кеше үзенә нинди хезмәт күрсәтелүен анык кына белмәгән. Бу очракта хәтта җинаять эше дә кузгатырга мөмкин ди юристлар. Әгәр листовкада язылган бер нәрсә медицина буенча кирәк түгел. Әгәр анда язылган ашлар буенча ниндидер развлекательный уеннар буенча проблем юк. Сезнең исәнлек бик кадерле. Кузьма Машков белән килешү төзегән оешманы гамәлгә куючы булып Юлия Калуга исәпләнә, директоры Ангелина Боленко. Егер ел реестрында шулай күрсәтелгән. Медицина оешмасының хуҗасы һәм идарәчесе быел гына алышынган. Если индивидуальный предприниматель утратил статус, это не значит, что не отвечает. Әгәр дә шәхси эшмәкәр эшчәнлеген туктаткан икән, бу әле җаваплылыктан котыла дигән сүз түгел. Ул физик зат буларак җавап тота ала. Без медицина үзәген гамәлгә куючы һәм аның элеккеге директоры белән элемтәгә чыгарга тырышып карадык, ләкин файдасыз. Без мөрәҗәгать иткән юристлар Кузьма Машковка һәр яклап, хәтта полициягә гариза язарга да ярдәм итәргә әзер. Татарстанда яшәүче үзбәкләр Үзбәкстан конституциясенә үзгәреш кертүгә багышланган референдумда алдан тавыш бирә башлады. Участоклар Идел буе федераль округындагы 14 төбәкнең 9-ында эшли. Татарстанда 50 мәйданчык оештырылган. Аларда 26 апрельгә кадәр тавыш бирергә була. Референдум үзе 30 апрельгә билгеләнгән. Алдан сайлау үзәкләренең берсе бу атнада Иннополиста ачылды. Андагы мөмкинлекләр хакында Рүзәл Шәрипов.
Иннополистагы сайлау участогына Фойзулло Матлабов беренчеләрдән булып килде. Татарстанга күченүенә 1 ел Югары Усландагы балык эшкәртү заводында эшли. Туган җиреннән шактый ерак торса да, андагы тормыш белән кызыксынып яши. Без Йорбы Марквашы авылында яшибез. Иннополиска килеп, тавыш бирү уңайлы әлбәттә. Шуңа монда эштән бергә җыелып килергә булдык. Сайлауда катнашу безнең барыбыз өчен дә бик мөһим. Леонид Зеленский Иннополис университеты студенты. Тавыш бирергә укудан соң килгән. Гражданин все-таки этой страны, этой республики. Үзбәкстан гражданы буларак мин референдумда бер ничектә катнашмыйча булдыра алмыйм. Минем тавышым хәлиткеч була ала бит. Өстәвенә безнең өчен күчмә сайлау участокларда оештырылган. Иннополистагы күчмә сайлау участогы 2 сәгать эшләде. Монда 100дән артык Үзбәкстан гражданы беркетелгән. Үзбәкстанның чәчәк атуы өчен тавыш бирдем. Анда яшәмәсәм дә, безнең өчен бик әһәмиятле чара. Где работаешь, хоть Узбекистан, хоть здесь, где живешь, там закон есть, закон надо починять. Хорошо жить на стране. Безнең тавышлар туган ягыбызда яшәү шартларын яхшыртыр дип өметләнәм. Старались сделать максимально комфортные условия. Сайлау участогын Иннополиста ачып, уңайлы шартлар булдырырга тырышты. Монда Югары Усланның төрле авылларында яшәүчеләр дә килеп җитә алуын алдан уйлап куйдык. Хәзер Татарстанда 15 меңләп Үзбәкстан гражданы гомер итә. Соңгы елларда аларның саны 2 тапкырга диярлек арткан. Вакытлыча сайлау участоклары алар күбрәк була торган урыннарда, уку йортлары, предприятиеләрдә ачыла. Мы делимся на 3 избирательные комиссии. Без 3 сайлау комиссиясе булдырып, бөтен Татарстан буенча алдан тавыш бирү оештырабыз. Бу башка төбәкләрдә дә шулай. Үзбәкстан конституциясендә хәзер 128 мадда бар. Әгәр халык үзгәрешләрне хупласа, алар 150гә җитәргә мөмкин. Үзбәкстан халкына бездә тавыш бирү мөмкинлеген 2021 елда президент сайлауы вакытында ук оештырганнар иде. Ул чакта бездә 90 мәйданчык булдырылган. Быел сайлау комиссиясе вәкилләре Казан, Яршалы, Алабуга, Түбән-Кама һәм тагын 25 районда эшләячәк. Алдан тавыш бирү 26 апрельгә кадәр уздырыла. Татарстанда алдан тавыш бирер өчен Иннополистан тыш тагын 50ләп мәйданчык оештырылган. Референдумның төп көне исә 30 апрельгә билгеләнгән. Ул көнне тавыш бирергә теләгән һәр Үзбәкстан гражданы Казандагы генераль консуллыкка килергә тиеш. Мәйданчык иртәнге 8дән кичке 8гә кадәр эшләячәк. Татарстанның иң алдынгы туган тел укытучылары һәм тәрбиячеләре белемен арттырырга Казанга җыелды. Бала Сити күп телдә белем бирүче үзәктә алар өчен туган тел фестивале оештырылды. Монда мәктәпкәчә яшьтәге балаларга туган телне өйрәтүнең яңа алымнарын күрсәттеләр. Аларны туган телләрне саклау комиссиясе рәисе Марат Әхмәдовка да тәкъдим иттеләр. Татар телен өйрәтүнең нинди яңа ысуллары бар? Балалар бакчасында аларны файдаланып буламы? Хәбәрчеләребез материалында. Мондый артбук, ягъни күләмле китап балаларга татар телендә ел фасыллары һәм хайван исемнәрен җиңелрәк истә калдырырга ярдәм итә. Чөнки гадәти сурәтләр урынына күләмлеләр, аларны тотып карарга мөмкин. Нәниләргә туган телне өйрәнү җиңел булсын өчен тагын бер алым күп функцияле шакмак. Бүгенге фестивальдә шушындый күп функцияле тылсымлы шакмак алып килдек һәм анда безнең дидактик уеннар бирелгән. Күп телдә белем бирүче Бала Сити үзәгенә Татарстанның 15 районыннан 120 мөгаллим җыелды. Алар балалар бакчасында татар телен өйрәтүнең нинди яңа алымнарын файдаланып булуын күрсәтәләр. Моңа интерактив дәресләр дә, мультфильмнар сәхнәләштергән әсәрләр дә керә. Әкиятне халык аваз иҗатының иң акыллы. Туган тел фестивален инде 3нче тапкыр уздыралар. Шушы вакыт эчендә күп санлы ысуллар тупланган методик эшләнмә барлыкка килгән. Эш ысулларын Татарстанда туган телләрне саклау комиссиясе рәисе Марат Әхмәдовка күрсәттеләр. Предметларны туган телдә яки биреп булмаса да, әти-әниләрнең инде язмаша мөрәҗәгате башкача булса да, барыр эчке тормыштагы балалар бакчасының мәктәпме, аның эчке тормышындагы мөхитне миллилек белән тутырылса, бик күп чаралар белән, татар телендәге чаралар белән тулыландырылса, без әле киләчәгебезне өметле күрәбез. Бергә булыйк һәм җиңеп яшик. Бүгенге фестивалебез көтеп алгансыз. Шушы һәрбер программада, һәрбер конкурсны карап, менә шушы технологияларны, методикаларны үзегезгә алып, узакка сузмыйча, дүшәмбе көнне үк балалар бакчаларына кайтып, инде менә шушы идеяларны кулланып эшли башларсыз дигән өметтә калабыз без. 2 ел эчендә туган тел фестта инде 300дән артык мөгаллим катнашкан. Алар хәзер фестивальдә тәкъдим ителгән кызыклы һәм алдынгы алымнарны үзләре эшли торган балалар бакчаларында да куллана.
Бүгінгі менә шушылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Нәкъ бер атнадан очрашканга кадәр мин Фәйрүзә Мәҗитова сезнең белән сау булышам. Кануннарны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау, сәламәт булыгыз.